Бүтін дүния сәләмәтлек көне глобаль сәләмәтлек компаниясы ел сайын ул сәләмәтлекне саклау өлкәсендәге иң актуаль проблемага багышланган девиз астында уза. Сәләмәтлек саклау хезмәткәрләре бүген шундый марафонга чыктык. 10 мең адым дигән сәләмәтлекне сакларга кирәк. Без сәләмәт яшәү рәвешен сайлыйбыз. Сәләмәтлек саклау хезмәткәрләре башкача яши алмый. Bütün dünya selametlik sağlığı uyuşmaları taqdim ettikçe kişi gününe 6 milyon alıp 10 milyon kadar adam yaşamaktadır. 10 milyon atayı gününde demek kişi aktif gün etkiler. Biz şimdi Müslüm halkına, Müslümlerge, güneşleri şu aksiyalarda, şu maratonlarda aktif katlaşırga. Тормышка 10 мең адым акциясы көндәлек хәрәкәт активлыгын арттыруга юнәлдерелгән. Җәяү йөрүне пропагандалау физик активлыкны арттыруның иң уңайлы һәм табигый ысулы ди табиблар. Ходьба – это профилактика болезней системы кровообращения, которые на сегодняшний день являются первоначальной причиной смерти, то есть лидирующее место смертности нашего населения всей республики и всей России. Поэтому один из самых, так скажем, значимых проблем современного человечества – это гиподинамия, то есть мало движения у нашего населения, поэтому мы все активно подключились и всем советую подключиться к этой прекрасной акции. Җәяү йөрү балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә файдалы. Бигрәк тә мәктәптә укучы балаларга мин тышта йөрергә киңәш итәр идем. Дәрестән соң кайткачтан баш мийләрен ялый торучы. Җәяү йөрүгә өстенлек бирүчеләр шактый, чөнки җәяү йөрү сәламәтлек өчен файдалы гына. Табиблар җәяү йөрү умыртка баганасын һәм суставларны ныгытуда, эчке органнарны кислород белән баетуда, кан басымын киләүдә иң мөһим роль уйный дип белдерә. Бу көнне хастахана һәм поликлиника хезмәткәрләре җәяүләп 10 чакрым ара узды. Сәламәтлек акциясына сез дә актив кушылыгыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.